Вакит Сабировның төштә генә күрергә шигыреннән өзек. Önümdə булды микән бу? Төшемдә булды микән? Әтием яткан төшеннән. Белми, каядыр киткән. Бер әнием калган безгә, гел шулай булган кебек. Үстек, яшәдек дөньяда. Әтисез туган кебек. Сугыш. Сугыш дигән сүзне сабыйлар аңлый микән? Тып-тыныч зәңгәр күкләр. Әллә соң алды микән? Үлем килеп төшәр кебек, киң офыклар артыннан, һәммә нәрсә көяр кебек, һәлакәтле ялкыннан. Күз салыгыз кабердәге тезеп куйган ташларга. Биргән корбан булай да күп, ник яңасын башларга? Сугыш дип кызынучылар урын тапмасын җирдә. Калмасын бу гүзәл тормыш, төштә генә күрергә. Киләчәген тынычлыкта. Ялгыша күрмә, кешем. Кеше дигән исемеңә тиң, лаек булсын эшең. Гакил Сагиров. Кешеләрчә әйткән идем. Кайтып киләм урам буйлап нидер уйлап, ябалак кына кар ява җилдә уйнап. Кинәт кенә бер усалы чыгып саптан, өрә-өрә куып җитте минем арттан. Сабыр айттым адымымны, туктап калдым. Бер сәбәпсез нигә булай усалландым? Ярар, дускай, бекарсынма, тукта, җитәр. Юкса безнең танышуның яме китәр. Тавышың бик матур икән, үзең кебек. Йөрмә эреп, тавышыңны гел бетереп. Янәшәдә яшәсә дә бүгенгечә, күрмәгәнмен дәшкәнне кешеләрчә. Колакларын торгызып, өтешеп тукталып, каты карап күзләремә хәйран калып. Белмим, нәрсә уйлагандыр, ялып китте. Һәм карашын читкә төбәп артка чикте. Хау-хау дип бик дустанә тавыш биреп, борылды да капкасыннан китте кереп. Гаҗәеп хәл. Кешеләрчә әйткән идем, аңлады ич, менә сиңа җанвар диген. Онытмабыз сине. Куйдым һәйкәл мин сиңа, кулым белән түгелле, истәлек хатирәләрдә үз шигырьләрем белән. Онытма сине укучым, искә алыр һәр вакыт. Кабат яшәртер дусларын, синдә булган хисләрне. Искә алыр кичәләрен берни дә сүрелдермәс. Әгәр укучыларың яшәсә, синең шигырьләр үлмәс. Гакил Сагиров, балыкчы. Балыкка барган идем, мин тырнагын салган идем. Калкавычка карый, уйланып калган идем, йокыга талган идем. Кымшанныйга калкавычы, әйтерсең йөрәк кебек. Хәлемне белешеп китте, әнә карага килеп. Бер-ике сәгать үтте, кинәт кармагын чиртте, тартып чыгардым балыкны. Исем акылым китте, шундый зур балык капкан. Егылып киттем чалкар, күчкә сөйрәп алып кайттык, ишек төбенә кадәр. Исегез китер сезнең дә, килеп күрсәгез әгәр. Гакил Сагиров, мунчада, битеңне юк дисәләр, исте сабын бирсәләр, мин елыйдым элеп, хәзер юнам көлеп. Күземә сабын дисәң, күзне йомам тиз генә. Өртөттем мин сабынны, сөртәм мин кабат-кабак. Аппак күбеккә тула, юнадырган табак. Әбәйтер, айгабы, табык инде йөзеңне. Булай булсаң кызлар да яратырлар үзеңне. Уйланам эштән генә, баштан су куя. Бәлки туктар уртадан шул чәреллекне кыя. Гакил Сагиров, ярый әле. Амалары, асу гына, бау гына, эшеткәгә тип үскән, гына сузда ау гына.
Беркемді сізмәді кебек, бірні алып киттенләре. Bir kichkina kechakgina tishib chiqdi chetanlari. O'zi yarog'i tarafda chap yetmadi shobaranlar. Xurasa keldi. Allari jibillagining barmi? Yo'q, men aytam odan. Yo'q, kunida bitimida. Ярый әле этләр телен, аңлый белми беркемдә. Гакый Сагыров, Ак Чишмән. Тау эче караңгы. Ул шунда яралды. Чыкты да кояшка. Абынды зур ташка. Яшь түгеп тормады. Нур чәчеп елмайды. Юл тотты урманга. Сугылды кырларга. Иректә, иркендә, тотынды җырларга. Җырында киләчәк баш иде гөл чәчәк. Армый да, талмый да, ял итеп алмый да. Кем чаба, төн чаба, һәм алда зур елга. Елга киң, ком ярлы. Төште дә югалды. Колакта чылдырап тиккемеш җир калды. Стих собственного сочинения. Сагиров Гакиль, поэт и художник, знает о нем и взрослый, и школьник. С 15 лет был прикован к кровати. Друзья, мама с братом всегда на подхвате. Любимое дело не стал он бросать. Писал он стихи и смог рисовать. Карандаш и перо в зубах удержал. Великолепные картины сам создавал. Стихи от души для людей сочинял. Умелец и в песнях их исполнял. 3 региона помнят и любят его. Вот рассказала я вам про него.